Бүгенге Башкортостандың күп милләтле халкының үзара аңлашып, ярдәмлашып яшәвендә милли мәктәпләрнең роле зур. Ил һәм республика иминлеге һәр халыктың киләсәге өчен төп мәсьәләләрнең бере ул. Күп мәктәпләрдә башкорт теле предмет буларак укытыла. Башкорт класстары бар. Гимназиялар, лицейлар ачыла. 20нче Өфе кала башкорт гимназиясына уны оештыруга хәл иткес роль уйнаган кешенең исеме бирелгән. Озак елдар Башкортстанның мәгариф министры булып эшләгән Фатима Хамид кызы Мустафина һәр милләт балаларының үз туган телендә укуын яклаучы һәм нигез салучы шәхес иде. Фатима Мустафина исемендәге 20нче Өфе кала башкорт гимназиясе ветерандары Башкортстан мәгарифе үсү тарихы музеенда йыелды. Мәктәп асуды башлап йөрүче, уның киләсәге өчен көсөн, һаулыгын йәлләмәгән шәхесләребезнең байтагы безнең арала юк. Очрашу башында Булат Рафиков, Әнвәр Вахитов, Вахит Икәнголов, Зөфәр Әбсәләмов, Мөхәммәд Искужин, Әдһәм Искужин, Ким Әхмәтьянов, Шакир Биколовтарны 1 минут тынлык менән искә алдылар. Бұл мәктәптің укытучылар турасында бик күп һөйләргә булыр ине. Бuna телгә, милли культурага, ысынмаган андагы бетарафлык хөкем һөргән мәлдәрдә улар икешәр, өсәр параллель класс йып, йөзеп эшләгән укытучылар ине бит. Менә һәр кайһын бүген аерып әйтергә лә куркаһың. Чөнки һәр кайһының үзенә генә хас хоклангыс бер матур ягы бар. Һәр кайһыһы телебез, милләтебез өчен кулыннан килгәнен, хатта артыгын эшләгән укытучылар. Бuna бүген музейда карап йөрим дә, хокланып карап йөрим музейга. Һәм безнең 20нче мәктәптә укытучыларның да менә ошо музейда фотолары торырга тиештер дип уйлыйм. Һәм менә бүгенге башкорт безнең милли гимназиялары, Өфөлә генә түгел, республикадагы башкорт милли гимназиялары һәм лицейлары, улар һәр береһе менә ошо 20нченең үлгө алып эшләй. Чөнки инеш башында менә ошо 20нче мәктәп тора. Башкорт мәктәбен асабыз дип, юл ярып йөргән кыю һәм ватансыл яндәрнең береһе Идел Михран улы Агышев ысын мәгънәһендә көрәшче һәм еңүче шәхес. 20нче мәктәп ул рәсми рәвештә ачылды 70нче елда. Ләкин шул булмас ине, әгәр дә уңа тиклем база әзерләнмәһә. Беренче база тип әйтәм, 65нче елда беренче интернатта ике сыйныф балалар булһа, бер сыйныф асып бирдек. Икенче елда асыр булмаган интернатта юлын таптылар, 91нче мәктәптә асырга кирәк дип. Шуның Фатима Хамитовна башкорт телендә укыту буенча гына ата-әниләрдә булмас, инглиз юнәлеше беләк дигәс, мин риза булдым. Шул хәтта ихлас кабул итеп алды ата-әниләр. Безнең һәр поддержание тегендә Ирландия яшьтәре дә йетте. Ата-әниләр гаризалары белән, личный делолары белән килеп, мәктәп асылыр алдыдан гына йыелды да. Һәм беренче елда ук шуны көтелмәгән хәл булып чыкты нигә? Етәкчеләр өчен тулганда мәктәпте комплектовать иттек. Республиканың мәгариф итәкчелеге мәктәптең иң тәүге укытучыларына рәхмәт хаттары тапшырды. Халык мәгарифына озак елдар фидакар хезмәтегез өчен, яшь буынды туган иленә, туган халкына тогры итеп тәрбияләгән өчен олы рәхмәт диелә унда. Очрашу көне хатирәләр, шатлык һөенечләр уртаклашу көне, 30-40 йыр балалар укытып, хаклы ялга сыккан бу укытучыларның һәр кайһыһы турында китап язарга мөмкин. Бу вакыт шундай вакыт ине 60нчы елдар. Урамда яки транспортта туган телдә һөйләшү нисектер уңайһыз, һиңа карайдар,
мөмкин түгел ине. Шундай вакытта без үзебезнең баш калала ата-әсәләрнең тырышлыгы менән ошо беренче башкорт класстары асыла башлаган вакыт булды. Менә шунда иң беренче булып мине укытучы итеп алар тәкъдим иттеләр һәм мин шунда риза булып бардым. Беренче класста алып укытып киттем. Менә монда стендта, менә шөһрәттә. Булар инде алар 3нче класста төшкән фатабында. Пионерга ингәс, сагыштырган хәзерге менән үзгәреш, әлбиттә, зур тормыш алга бара. Менә безнең хөкүмәтебез туган телгә, туган республикага, балаларга бик зур игътибар иткәне тоела. Менә мин әле шунда беренче класста алып киткән вакытта дәреслектәр дә булмаган, дәреслектәр дә юк иде, магазиннарда. Хәзер бит инде балалар өчен бөтен дәреслектәр, күргәзмә материалдарды магазиннарның үзеннән һатып алырга һәм эшләргә мөмкин. Мәктәп безнең искитмәле матур, укучылар матур итеп башкортча һөйләшәләр, йырлайлар, бейиләр, иркенлек тоялар үзләрен. Ул вакытта теге транспортта утырып киләләр, башкортча һөйләшә, аларды тыялар. Шундай вакытта башланган мәктәп хәзер менә бөтенләй икенче яңгырау күренә. Başta koloniyada işledim. Koloniya matrosluğunda işledim. Şundan koloniya matrosluğuna arası formira etkenden hon 20 mektepke yiberdiler. 20 mektepke barıp kirgenim. Meyten men bunda işley almam. Tavuş, kıskırış, yuguriş. Koloniyada bir tanda что в перемену, что на уроке идеально образцов показательная тишина. А бында балалар йөгерәләр, сабалар, кыскыралар, көләләр. Шуннан мен әйтәм, юк, эшләй алмам дип ниткән, шуннан өйрәнеп киттем. Шул хәтле өйрәнеп киттем. Менә әйтәм бит, менә һәрбер баланы, үземнең баламны күргәнем күрдем. Һәрбер балаларны. Балалар да яраталар, укытучылар алашмас. Балалар да мине яраталар. Минең белән бергә тырыштылар. Мин алар белән походка йөренем. Мин алар белән Павловкага бардым. Мин алар белән вечерлар үткәрдем. Мин алар белән постановкалар үткәрдем. Ну, особенно организатор булган сакта 5 ел организатор классный работа булып эшләнем. Шул вакытта бик күп эш эшләнек инде. Бөтә укытучылар белән, бөтә укытучыларга да рәхмәт. Алар метлалар, теге предлагать иткән идеяларын принимать иттеләр, эшләнеләр, тырыштылар. И кызык вакыт булды инде. Һәлә менә рәхмәт әйтәһем килә. Һәрберһеннән дә алдым. И һәрберһенә дә бирергә тырыштым. Мин хезмәт укытучы кыз балалар белән генә эшләһәм дә, миңа классный руководство бирделәр. Был класста биргән вакытта Барат Мөхәммәдьянов дәрестән чакырып алдылар. Гырлә Таһировна, утырыгыз әле, аты йыгылып китерегез ди. Нишләп мин бит дәрестән генә килдем. Шулай да утырыгыз әле, сезгә классный руководство бирәбез ди. Бұл класстан бөтәһе отказаться итеп беткәннән һуң аптырагас миңа мөрәҗәгать итәргә булганнар. Ярар, ышанып тапшырас, эшләргә тырышырмын, мин балалар белән эшләп өйрәнгән динемдә. Алып киттем 39 бала. 6-нчы класс. 6-нчы класстың характерын беләһез, переходный возраст. Аннан олар йыелган балалар бер мәктәптән дә директорда, класс җитәкчеләр, укытучылар да яхшы укыган, тәртибе шәп булган балаларны җибәрмәнләр. Әлеге сез әйткәнчә, йөгерә торган, кыскыра торган, буйһынмай торганрактары китә. Әмма нисектер ошо класс менән мин бик тиз уртак тел таптым.
39 баланың 36-ын 10-нчы биткәнче алып чыктым. Менә карап алырга. Алардан соң алган классым 3-дән башлап 7-гә тиклем алып килдем. Пенсиягә киткәнче. Булар инде семьяла, кискәй бала якынрак булган күк, булар тагы якынрак булды. Әле лә киләләр, Төркиядә булгандар да шылтыратып, яртышар сәгать һөйләшәләр, хат хәбәр алалар, менә открыткаларында алып килгәнмен кайһын берен. Хәл белешеп торалар. Мин шуны гына әйткем килә. Ошо коллективта эшләгәндә, коллектив бердән булды. Мин 45 ел мәктәптә эшләдем. Бер баланы да директорга завучка алып барып, кеше ярдәмендә тәрбияләмән. Үзем уртак тел табырга тырыштым. Башкорт мәктәбе ачыла дигәс инде үземнең дә телем хөрмәт йөзеннән шул мәктәпкә эшләргә дигән уй туды. Шуның балаларымның исемлеген 4 балам укуында. Озайтылган көн тәрбиясе дигән нәмәне бик төшенеп итмәһәм дә эш башланым инде. Башта авыр булды. Диттем балаларны укытканда, менә әсәләр турасында шигырьләр була торган. Шул шигырьләрне укуы бик авыр була торган шу балалар алдында. Әсәләр турасындагы шигырьләрне бик ялый торган инде мин уларны. Бүгін байрам, коллегаларымды құтлайым, бәхет шатлық, зор уңыштар тіләп, изге эштәрен мин зурлайым. Һәр бер дәрес үзе байрам, білім нигездәрен халдығыз, йөрәгемдең түрзәрендә иң зур шәхес булып калдыгыз. Минең якын достарым, Миңлебикә, Әнисә, тагы Бикә, Дәнүсә, күп әле тагы Нисә. Венера һәм Бибинур, Ходай бирһен һеҙгә нур. Гөлкәй Дилбәр, гел генә, сәскә аткан гөл генә. Лениза һәм Гадилә, Миләүшә һәм Галия, оҙаҡ йылдар үтһә лә, осрашабыҙ әле лә. Эштә тырышып эшләнек, бик тә татыу йәшәнек, йәштәргә булдыҡ үрнәк, беҙ әле һаман күмәк. Яҡты тормош, аҡ бәхет, иң изге һеҙгә теләк. Йөрәгемдән сыҡҡан йыр, шул булды һеҙгә бүләк.
Безнең 20 мәктәптең коллективы бик оешкан коллектив ине. Анда bütün укытучыларда кайнан гына алганда бик талантлы була торганнар ине. Унда секретарь булып эшләй башлагач та, общественный эшләр менән күбрәк булаһың бит инде. Иң тәүдә иң кызык ул безнең хор була торган ине. Bütün коллектив кыралына китерәм, bütün коллектив белән без дәресләрне бетерәбез дә китәбез дом учителя дип йөртә торган. Дуслар йорты була торган, городской. Шунда китәбез bütün коллектив белән репетициягә. Байрамдар алдыннан көн һайын дигәндәй барабыз. Без безнең атала торган хор башкирский песни, башкорт саердар ялайбыз инде, хор йырдарын. Шуннан чыгып китәбез гастрольгә. Кировский райондамы, Калининский райондамы, шуга безнең күләләрне. Бүген безнең артистлар гастрольгә чыгып китәләр дип мәктәптә калган. Битәүдә чыгып китә алмый инде. Безнең шефтар була торган, баш трикотаж Урал дигән шеф була торган. Фуат Усмановичка, Зур рәхмәт, генеральный директор була торган. Шундай безгә ярдәм итә торганнар. Аннан соң трамвайны троллейбусны управление була торган. Аның секретаре инде партия секретаре Вәгъзи Ибрагимович. Алар безнең ремонт вакытында полностью безгә ремонт эшләй торганнар инде. Материал яктан нык ярдәм итә торганнар. Без дә аларга ярдәм итә торганлык. Безнең малайлар барып, аларның троллейбустарын юа торганнар. Шулай дип акча эшләй торганнар. Концерт куя торганы балалар, концерт куя торганы монда укытучылар, тәрбиячеләр. Минем классым детдом классы була торган. Иң беренче шул 10-ды бетеп сыккан минем классым булды инде. Ул детдом кызларына, детдом малайларына бит ательела сыгарылыш кисәһенә күлдәктәр, костюмнар тиктердек. Һәм аларның куанычларын күрһәгән вакытта. Ул кызларны примеркага барганда кызларны үзебез күреп аптыранык. Кайнына розовый күлдәк тиккәннәр, кайнына кызыл, кайнына яшел, кайнына күк, кайнына сиреневый күлдәктәрдә безнең кызларны танырлык түгел. Буның өчен, конечно, аларның шефтарына зур рәхмәт, аларның шефтары башнефит була торганнар. Бундай тормыш өстендә шундай үткән бәхетле тормыш өстендә шундай көндәр өчен шул тик мин рәхмәтлемен дигән мәктәптең руководствосына, укытучыларына, тәрбиячеләренә, балаларыбызга, укучыларыбызга, аларның ата-әсәләренә бит. Ходай калган көндә шулай итеп яшәргә кушкан. Нәмә миңа нык тәэсир итте ошо мәктәпкә килгәс. Балаларны ошаттым. Әлбәттә, алар барыһы шук, йөгерешәләр, кыскырышалар тәнәфестә, ләкин дәрестә матур утыралар иде. Шул хәтле аларның битләрендә ниндәйдер нур бар, һәмәк тойдым мин. Шул хәтле алар йотлыгып һине тыңлайдар иде. Күзләре мөлдерәшеп карап утыралар иде укытучыга. Нәмә әйтер икән? Бүген ниндәй яңалык белербез икән? Ниндәйдер миннән мөгъҗизә көткән һәмәк утыралар иде. Шул балаларда һаман һагынам, хәтта төшемә лә керәләр шул балалар. Шуннан эшемә кагылганда шул балаларның олыларга ихтирамын нык тоя инем. Алар бик әхлаклы ине, тәртипле ине дәрестә. Шул хәтле нык тәртип бозучылар юк ине безнең мәктәптә. Бүтән мәктәптәргә караганда. Нидән килә дип уйлай торганым бил. Был нәмәнән килә икән дип. Уйлай торгас, мин шундай хәгымтәгә килдем. Мөгаен безнең мусулман традициясендә тәрбияләнәләрдер булар өйдә дип. Чөнки безнең мусулман халкына хас бит инде ул. Тыйнаклы булу, әхлаклы булу, олыларны ихтирам итү, хакланган шул балаларда. Ата-әсәләреннән дә киләләр инде ул. Анан безнең балалар бик нык авыл белән бәйлеләр ине. Каникул булһа, алар шатланып, авылга кайтып китәләр ине, өләсәйләренә, картатайлары янына инде. Анан матур итеп башкортса һөйләшеп өйрәнеп киләләр ине. Авылдан күп нәмә килеп миңа һөйләйҙәр ине авыл тормышынан, нисек ял иткәндәре турында. И шул уку йылы башында мин гел һиҙә инем. Алар ниндәйҙер тынысланган, нисектер акыллары артып килгән һымак тойыла торгайны. Менә шул олы быуындың аларга тәэсире зур булгандыр дип уйлайм мин. Киске Өфө гәзитендә бер нейен укыганым мәкаләһен ул әйткән ине, язган ине. Әгәр дә бала 6 яшына хәтле үз телендә һөйләшмәһә, ул бала гений була алмай дип язган ине. В нем умрет гений дип язылган ине. Менә шул миңа тәэсир итте бик нык.
Күрәһең, баланы туган теленә өйрәтү мотлак. Ә без бит менә балагызды башкорт мәктәбенә бирегез инде, башкорт классына бирегез инде, үз телендә өйрәтегез инде дип инәләбез ата-әсәйләргә. Сит ил теле укытканда бер дә һорап тормайбыз. Укыталар по программе. Мәҗбүри рәвештә. Үз телен бала белергә тиеш. Менә шундай фикергә килдем мин ошо гимназияла эшләгән елдарда. Хәзерге балаларның тел де белүдең мотлак икәнен аңлаган вакыт. Шуга күрә хәзерге балаларда телгә карата мәхәббәт, туган телгә карата булган мөнәсәбәт бөтенләй икенче. Уларны бик матур итеп укытырга була. Ләкин анда тагы ләкине бар монда. Кайбер балаларны укытырга 10-11-сегә килтерәләр. Кайбер 11-сенең адагына ла килеп куялар. Менә уларны туган телгә өйрәтү әлбәттә авыррак. Программа буенча башкортча өйрәнәм дип килгән балалар күңелен ала өйрәнә. Миндә мәсәлән, менә бер Олег дигән бер малай булды, фамилия Степанов булды, оныттым. Ул аның атаһы шулай әсәһе Мәрия ине. Ә ул бала ошо башкорт әдәбиятының программа буенча булган бөтә әсәрләрне русча укып чыкты. Менә Ыргыздар, Зәйнәп Биишева әсәрләре, Мостай Кәрим әсәрләре, нимә тәрҗемәләр бар русча, ул барыһын да укыны. Ошоларны укыган балага башкорт рухын алган баланы нисек итеп мин экзаменда уга 5-те куймайм. Әлбәттә ул телде белә дип әйтә алмайм мин. Телде һөйләшерлек, аралашырлык белә, ләкин менә әдәбиятты шул хәтлем яратып, башкорт әдәбиятын укып, фамилияһын үзгәртәм дип куйды һуңнан. Мин башкорт дип куйдым. Менә ул бит эштең һөҙөмтәһе. Шундай үзләрендә баланың үзендә ынтылыш булгач, уны эш куеп, 2 куеп сыгарып булмай. Баланың күңелен күрә белергә кирәк. Менә әлеге вакытта башкорт әдәбиятын насар белгән балалар да бар ул. Ул баланың күңеленнән. Әгәр бала күңеленә ала икән уны белергә, ул уны белә. Белмәһә, без уның күңеленә кем икәнен алып сарга тиешбез. Ул менә ошо башкорт рухы, рух алып сарга тиеш. Ошо ягы менән дә әле ул мәктәптең өстенлеге бик зур. Рух кирәк балаларга. Әлбәттә ул рух бала сактан алына кешегә. Ул канунан килә рух. Булмаганды нишәтәһең? Өстәргә туры килә уларга. Рухты үстерер өчен балала укытучы үзе бик рухлы булырга тиеш. Мин үземнең дәресләремә бөтә булган матбугатты алдырайым. Ошо матбугатты нинди яңалык бирелә, әдәбият, сәнгать, тарих буенча һәрберен китереп балаларга күрһәтәйем. Ана шул рухтың нигезен алып сыгарга мындыр дип уйлыйм. Шуңа күрә менә һез беләһегез, мине бик күптәр белә калала. Шул кем дип белә мине? Башкорт теле укытучысы дип белә. Менә бу бик минең өчен бик горурлык инде ул. Мин үземнең авторитетым өчен эшләмәнем. Ана шул балаларның рухлы булуын, телде белүен, башкортлыгынан гарьләнмәһен, мин башкорт дип әйтерлек булган дип укыттым. Улар миндә ифрат күптәр. Шуңа күрә ул балаларның һәрберсе миңа якын, һәрберсе күңелемдән түрендә. Мин аларның барыгына да рәхмәтлемен. Кемде укытканмын, барыгына да рәхмәтлемен. Уларның берәһе мөгаен апай мине шулай айтты дип әрләне, тегеләй итте, булай итте дип рәнҗимәс мөгаен. Мин барыгына да мең рәхмәтлемен. Ошо балалар мине кеше итте. Улар миннән укытучы яһана, улар миннән әдәбият белгесе яһана. Бергә эшләгән коллегаларыма, мәктәп җитәкчеләренә, укучыларыма мең рәхмәтлемен.
Ходай Тәгалә уларга исәнлек бирһен, һаулык бирһен, бұл дөньяның шатлыгын күреп, шатланып яшәһендер. Һәрбер кеше бұл дөньяда шатланып яшәргә туган. Башкортстанның баш калаһында башкорт мәктәбе асылган көндәрдән 35 ел вакыт үтеп тә киткән. Уны асыр өчен даулап, эшен юлга халу өчен янып йөргәннәр был тарихи вакыйгага бүгенге көн күзлегеннән карай, үзләренең хак юлдан йөргәненә шөкер итә. Был легендар уку йортында эшләүләрен язмыш бүләге дип исәпләй. 20нче мәктәптең җитәкчеләре Вил Шайдулла улы Бәхтияров, Марат Мөхәммәтьян улы Хафизов, Хәсән Салават улы Хайбуллиндар олы ихтирам кабанган мәгърифәтчеләр була. Иптәшем тик ошо мәктәптә генә эшләйһең дип җитәкләп килтерде. Һәм иң тәүге директор Тугдак Илһамовичтың бүлмәһендә тәүге директор ине. Вакытында бик билдәле булган Салават Хусайнович та ултыра ине. Үз телен һаклап калган халык, үз телендә һөйләшкән, традицияларын һаклап калган халыклар, улар төрле шаукымга бирелмәне, улар көчлерәк булып калдылар дип әйтәләр бит. Шуңа күрә менә без бана ошо нидә үзебезнең мәктәптең әдәендә күрәбез, Аллага шөкер. Мәктәпкә ишектән килеп керү менән мин уйлыйм инде ул булырга тиеш рухи һәм әхлакый тәрбия. Әлбәттә иң тәүдә без был тәрбияне укытучылар, тәрбияселәр, үзебез укучыларга күрсәтергә тиешбез, бирә белергә тиешбез. Шунда гына улардан талап итә алабыз. Был рухи һәм әхлакый тәрбияне без аны үзаллыгына, үзебезнең мәктәбесендә генә кайнап бирмәйбез. Бергәләп үзебезнең хөрмәтле ата-әсәләребез менән һәм әлбәттә җәмгыять менән бергә алып барабыз. Безнең балаларыбыз матур. Шул балаларны тәрбияләгән безнең ата-әсәләр матур. Асыллап та шундый җирдә эшләү үзе онытылып китеп эшләйбез, без вакытны һанамайбыз. Мин уйлыйм, бәхетле уйлыйм. Бер дә үкенмәйм шунда эшләгәнемә. Һәр иртәнсәк йөгереп киләбез, кис иткәнен һизмәй дә калабыз. Чөнки һәр көн үзенчә матур. Һәр көн үзенең яңалыклары менән бик бай. Безнең гимназияла бик күп укытучылар ысынлап та авылдардан сыгып, ошо үзебезнең калала турып калып, 20нче гимназияның хәзер укытучылары, тәрбиячеләре булып эшләйләр бит инде. Һәм бүгенге көндә сиратта, фатирда, сиратта туру буенча гына 20 кеше тора. Улар күбеһе ятактарда, фатирдар да түләп торалар. Һәм моны һуңгы елларда 4-5 ел бернинде дә бер укытучылар квартира алманы дип әйтергә мөмкин. Безнең бик күп укытучылар, 2-3 балалары бар, ятакта яшәйләр. Шул укытучысынан әллә инде зур, яваплы эш талап итүле авыр. Укытучылар дөресен әйтергә кирәк, шундый тырышып эшләйләр. Бигрәк тә безнең мәктәптә бит инде ул шулай куелган, чөнки безнең мәктәп, безнең гимназия республикабызның киләчәк кадрдарын әзерләй торган мәктәп бит инде. Нимә генә дип әйтсәң дә ул ошо бүгенге көндә Өфөлә әгәр дә башкорт мәктәпләре, башкорт гимназиялары булһа, без мәктәп буларак та, башкорт мәктәбе буларак та беренче мәктәп булдык һәм гимназиялар булһа, без дә иң беренче гимназияларга күчтек. Һәм укытучан әлбәттә мәктәбебез үзенең укытучылары менән горурлана. Югары уку йортларына бик күп балалар ел һайын инеп торалар инде. Монда әлбәттә безнең тарих бүлегендә, тарих факультетында инде өз кешебез мәктәптә һәм алып баручы безнең укытучыбыз Гөлсара Камиловнаның роле бик зур инде. Дәресләрне янлы итеп алып барырга, яңасы бирергә балаларга, югары кимәлдә алып барырга дәресләрне каза үттереп, менә бу уның талаптары инде сын мәгънәсендә игътибарга лаек дип әйтермен мин. Яңа тәрбия бирү балаларга һәм милләткә игътибарны бүлү, Башкортстанга карата ихтирам. Шул вакытта Россия кимәлендә Башкортстанның тотып торган урынын һәр дәрестә билдәле барырга безнең башкорт гимназиясы буларак
Башкортстанга зур игътибар бүләргә тиешбез. Безнең хөкүмәтендә мәктәптең язмышын күзәтеп тора, белеп тора. 4 сентябрь көне Мортаза Гулаш килеп китте мәктәпкә. Ярты сәгатендә бөтен бүлмәләргә кереп караны. Һәрбер бүлмәне инмәгән бүлмә калмады. Кытханды мәктәптең казанышлары белән һәм коллективның эшен турында кытханды һәм шунда әйтеп китте. Мәктәпкә кирәк эшләргә реконструкция һәм капиталь ремонт дип әйтте инде. Ул буласак үз төкетмә. Өр-яңы мәктәп буласак. Элекке мәктәптең исеме һәм традициягын һакланып каласак тарихы гына инде. Тоташ яңа мәктәп буласак анда. Шунда әйткем килә инде, без Фатима Хабидовна турында музейга урында билгеләгәнбез. Унда буласак, мөгаен, анда һеҙҙең дә мәгълүматтар буласак турында. 20-нче Өфө кала башкорт гимназиясе тарихында күренекле укытучылар күп була. Шулар арасында Сабира Нигъмәтбай кызы Абдрахманова, Мәликә Гыйбат кызы Юсупова, Мөхтәрәмә Сәрвәр кызы Мырданова, Земфира Шәнгәрәй кызы Латипова, Лия Гайс